Рустам Нургалиевич гадәттә үзен сәясәтче түгел, мин дип игълан итәдер. Бу менә бүген киресен күрсәтте. Ул чынлап та зур сәясәтче. Ул күрә белә, ул асылын таба белә, асылын ассызыклый белә. Ул гомумән республикада яшәгән халыклар эчендә, ул безнең битендә күп милләтле безнең республикабыз. Ул һәрбер татар гына түгел, башка милләт вәкилләре дә әлбәттә игътибар белән үзләренә кирәклесен аңларга тырышып һәм җавап таба алалар шикелле миңа. Чөнки анда бәйнә-бәйнә тәфсилләп сөйләнгән. Сәламәтлек булсынмы, гомумән икътисадка бәйле, сәясәткә бәйле, халык өчен әһәмиятле тормыш шартларын иминлеген саклау мәсьәләләре һәрбер менә әйтелгән аның фикерләре президентыбызның ул әлбәттә зур өметләр уята. Һәм минемчә Рустам Нургалиевичның мәкаләсендә стратегияның төп мәгънәләре чалынды, чөнки анда бөтен без көткән, татар халкы, татар милләте көткән өндәүләрне, кыйммәтләрне ишеттек без. Һәм дә чынлап та ул мәкаләдә бездә зур өметләр уятты. Димәк, безнең президентыбыз төрле яклы, күпкырлы шәхес. Һәм әлбәттә инде бу безнең лидер буларак, әлбәттә безнең өчен зур горурлык ул.